Чираттагы кытлау сәламебез мөхтәрәм милләттәшебез, кадерле якташыбыз Аминова Нәфисә Тагировнага аша. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилеен каршылый. Әлеге матур гомер бәйрәме белән аны кодашалары Галия Рязаповна һәм Гөлҗиһан Рязаповна гаиләләре белән котлыйлар. Якты йөзле, ачык күңелле кодашабыз Нәфисә Тагировна. Алтын көзләргә күмелеп килгән юбилей бәйрәмен котлы булсын. Хатын-кыз өчен 60 яшь ул күп түгел. Сиңа без иксез, шиксез шатлык, бар эшләреңдә дә уңышлар телибез. Үзеңнең күңел кирлегеңне, дөньяга матур, оптимистик карашыңны югалтмыйча, алга карап яшә. Синдәй гүзәл кешеләр меңгә бер туа ул. Көз аеның алтын чәчәкләре ак бәхетләр сиңа китерсен. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек, озын гомер Ходаем бирсен. Кодалаштык күптән инде, кем дә моңа ышанмас. Дуслар булдык, туганлаштык, мәңге Ходай аермас. Төрле җилләр исә тора, көн яктан да, төн яктан. Гомерләрең тулы торсын, бары бәхет, шатлыктан. Менә бүген туган көне яраткан Кодашаның, корган аның мулдан итеп бәйрәмчә зур табыны. Синең өчен бакалларны күтәреп куйыйк әйдә. Кытламыйча килешмәс ул шундый матур бәйрәмдә. Кадерле Нәфисә Тагировна, кодашаларыгызның музыкаль бүләге чыннан да күңелне күтәрә торган җыр. Әйдәгез бергә тыңлыйбыз да, кушылып җырлыйбыз да. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бар җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп.